Исәнмесез, дуслар, бүгенге дәреснең темасы журналистка нинди таләпләр куела. Һәр кеше дә журналист була ала, ләкин һәр кеше дә профессиональ журналист була алмый. Журналист булып туалармы, яки бу һөнәргә өйрәнеп буламы? Мин икесе дә дияр идем. Журналистлык сәләтенең бер кадәр өлеше табигатьтән бирелә, ә икенче өлешен үзең булдырасың. Ни кадәр күбрәк язасың, шул кадәр күбрәк чыныгасың. Шул кадәр синең тәҗрибәң арта һәм профессиональ журналист була барасың. Төп таләпләр нинди соң? Әңгәмәдәш белән диалог төзи белү сәләте. Кирәкле, вакытлы, кызыклы сораулар биреп, әңгәмәдәшеңне үзеңә карату һәм ике арада урнашкан ышанычлы мөнәсәбәт ярдәмендә игътибарын ахырга кадәр тотып тора алу. Мәгълүматны күрә белү, анда яңалык табу, зур ташкыннан иң мөһимен сайлап алу. Ә менә монда инде кешенең сиземләве, мәгълүматны сайлап алу сәләте булу мөһим. Мәгълүмат чыганаклары белән эшли белү. Кайсы чыганакка ышанырга була, ә нинди очракларда мәгълүмат кат-кат тикшерү таләп итә. Журналистка кирәкле сыйфатлар. Аралашучанлык. Журналист өчен иң мөһим сыйфатларның берсе. Аралаша, әңгәмәдәш белән элемтә булдыра белү сәләте һәрбер журналист өчен мәҗбүри. Бу сыйфат кешеләр белән аралашу кирәкле, файдалы һәм аңлаешлы мәгълүмат алу өчен кирәк. Креатив яки иҗади булу. Журналист һөнәрен иҗади һөнәр дип атасак, ялгыш булмас. Чөнки мәкаләләр язу ул иҗади процесс. Мәгълүматны оригинал рәвештә аудиторияга кызыклы итеп тапшыра белү шулай ук бик мөһим. Эрудиция. Күп өлкәләрдә белемле булу журналист өчен бик зур плюс. Төрле темаларга язарга туры килә. Журналист темага төшенергә һәм аның нишкәлекләрен яхшы белергә тиеш. Кызыксынучанлык. Журналист һәр вакытта да яңа белемнәргә омтылырга, кызыксынырга, заман белән бергә атлап барырга тиеш. Аналитик фикерли белү. Мәгълүматны җыюдан тыш анализлый белү дә кирәк. Тапкырлык һәм зирәклек. Эш барышында төрле ситуациялар була. Югалып калмыйча, тиз һәм дөрес чыгу юлын таба алу мөһим. Түземле булу. Башлаган эшне ахырына кадәр җиткерү. Төрле җитди темаларны ачыклаганда аеруча да сабыр була белү кирәк. Булар һәрбер журналист кешедә булырга тиешле төп сыйфатлар. Әлбәттә, алар бик күп. Шушы сыйфатлардан кала журналист күп функцияларга ия булырга тиеш. Мәсәлән, текстны яза, видеоны монтажлый һәм үз материалын төзәтергә сәләтле универсаль журналистлар бүген дә зур кыйммәткә ия. Бу һөнәр иҗадилык, күп энергия, күләмле мәгълүмат белән эшли алуны таләп итә. Журналист кеше бер вакытта да үсештән туктамый. Фикерләү сәләтен, сөйләм телеңне үстерү, туган телеңдә аралашуны камилләштерү мөһим. Кайда укыталар? Бүген журналистларны Казан Федераль университетының журналистика һәм медиа коммуникация югары мәктәбендә милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасында укыталар. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты гамәли филология юнәлешендә татар теле әдәбияты белән бергә журналистика буенча да белгечләр әзерлиләр. Бу уку йортында журналистларга база белеме бирелә. Ләкин журналист ул шуның кадәр күп яклы һөнәр, база белемең бар икән, калганын үзең үстерергә тиеш. Бу оперативлык, мобильлек, мессенджерларда эшләү, төрле темаларны яхшылап өйрәнү. Бары шул очракта гына син популяр булачаксың. Популярлык дигәндә сүз йолдыз булу турында бармый. Бу тамашачының аңа ышануы, ә журналистның тамашачысы алдындагы җаваплылыгы. Имтиханнар. Рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре кирәк булачак. Һәрбер уку йорты булачак журналистлардан иҗади эш таләп итә ала. Мәктәп газетында чыккан язмалар, район, республика күләмендәге басмалардагы язмаларыңны, бәйгеләрдә катнашып, җиңгән материалларны туплап бар. Бу сиңа портфолио өчен кирәк булачак. Кайда эшләргә? Басма масса күләм мәгълүмат чаралары, ягъни газета, журналларда, теле, радио компанияләрдә, интернет ресурсларда.
матбугат үзәкләрендә, реклама оешмаларында, маркетинг оешмаларда фрилансер булып заказларда эшләргә мөмкин. Юнәлешләр. Сәясәт һәм дәүләт идарәсе эшчәнлеген яктыртучы журналистлар сәяси күзәтчеләр ролен үти, дәүләт эшләренә кагылышлы темаларга яза. Икътисад һәм финанслар өлкәсендә эшләүче журналист икътисади күзәтүләр ясый, аналитик мәкаләләр яза. Хокук бозулар өлкәсендәге темага язучы журналистлар прокуратура, полиция белән элемтәдә тора, көч структуралары белән хезмәттәшлек итә, тикшеренү, эзләнү темасына яза. Хәрби темага язучылар вакыйгалар барган урыннан репортажлар бирә, илдәге хәрби вазгыятькә анализ ясый. Шулай ук халыкара элемтәләр булдыру өлкәсендәге яңалыкларны яктыртып баручылар бар. Әле тагын журналистлар арасында мәдәни, сәүдә, медицина, спорт өлкәләре буенча махсуслашкан каләм әһелләре бар. Журналистика һөнәренә кагылышлы кыскача аңлатмалар шулар иде. Киләсе дәрестә очрашырбыз.